Xeyirli gün, исәнмесез? Театрга игътибарлы булган, театрны сөеп, карап барган тамашачыларыбыз. Бүген без Галия Кайбицкаяны искә алып үтәрбез. Һәм аның тормыш юлын, иҗадын искә төшереп, бераз күз салып, узып чыгарбыз. Шулай итеп, Галия Кайбицкая, ягъни инде Тухватуллина, Сыңрагул Кайбицкая псевдонимын ала. Һәм менә без ни өчен нәкъ менә Кайбицкая псевдонимын алганын да белербез бүген. Шулай итеп, Галия Кайбицкая 1906 елны 21 майында Уральский шәһәрендә дөньяга килә. Нинди гаиләдә тууы, әлбәттә, һәр кешенең язмышын билгелидер дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә Галия Кайбицкая танылган мәгърифәтче Мотыйгулла Тухватуллин гаиләсендә туа. Менә инде әтисенә дә миңа калса күз салып узарга кирәктер, чөнки әтисе Мотыйгулла Тухватуллин татар дөньясына зур өлеш керткән кеше. Шуңа күрә аның язмышын да бераз генә мин аңлатып үтәсем килә. Һәм ни өчен нәкъ менә Галия Кайбицкая булуы да шуннан безгә ачыкланыр дип уйлыйм. Әтисе Мотыйгулла Тухватуллин Кече Кайбыч авылында дөньяга килә. Ул дөньяга килгәндә әнисе бала тудырганда һәлак була. Ә менә инде әтисе мулла була авылда, шул Кече Кайбычта. Ул инде хаҗ кылганда вафат була. Һәм менә ятим Мотыйгулла шулай итеп үзенең бер туган, ике туганы белән алар 3 бала авылда тәрбияләнә башлыйлар. Шулай итеп мәчеттә яши башлыйлар, авыл кешеләре ярдәме белән авылда үсә башлыйлар. Кичкенә Мотыйгулланың әлбәттә дингә сәләте бик зур була. Моны авылдашлары барысы да сизеп, күреп торалар. Һәм инде шуңа да күрә бөтен авыл җыйнаулашып, кем акча белән, кем ниндидер юлга кирәк әйберләр белән ярдәм итеп, Мотыйгулланы инде Кышкар мәдрәсәсенә укырга озаталар. Шулай итеп, Мотыйгулла Кышкар мәдрәсәсендә укып, хәтта Каирга кадәр, Каирның институтында укырга керә. Бу барысы да Кече Кайбыч халкының ярдәме белән була. Шулай итеп, институтлар тәмамлап, күп белем җыеп, дини, күп телләр белеп, 3-4 тел белеп, ул инде менә Каирдан кайтышлый Уральский шәһәрендә сеңлесе янында төпләнеп кала. Монда инде аның дини белеме күп булганга күрә ул мулла булып урнаша һәм дә үзенең танылган Мотыйгия мәдрәсәсен ача. Шушы Мотыйгия мәдрәсәсендә хатыны, ягъни Галиянең әнисе кызлар укыта, ә инде үзе Мотыйгулла егетләрне тәрбияли. Шулай итеп, Галия үз әти-әниләренең мәдрәсәсендә, әнисе тәрбиясендә укый. Һәм гаиләнең бик тә фәнгә, әдәбиятка, җырга, моңга, иҗатка гашыйк булулары һәм булулары Галиянең тормышына зур йогынты ясый. Әнисе инде аның беренче булып татар кызлар хоры оештыра. Һәм Галия кичкенәдән шул хорда җырлап үсә. Һәм беренче чыгышлары да Галиянең иләрендә уза торган абыйсы тарафыннан оештырылган әдәби кичәләрдә башлана. Монда инде ул Тукайның туган тел җырларын җырлап,
чыгышлар ясый. Шуннан соң Галия 1923 елны Казанга театр техникумына укырга керә. Монда инде ул зур шәхесләр белән таныша, аларны укыта. Кәрим Тинчурин, шулай ук Салих Сәйдәшев белән, Хәлим Әбҗәлилов, Фатима Ильская белән, Галия Болгарская белән, Мирхәйдәр Фәйзиләр белән танышалар. Шулай итеп, менә уку дәверендә алар Галия Хәким Сәлимҗанов белән матур итеп экзамenda чыгыш ясыйлар. Һәм шуннан соң Тинчурин аларның чыгышын бик каты бәяләгәннән соң бөтенесе Тинчурин инде икенче көнне Галияны чакыртып, хәзерге менә Камал театрына дип әйтим инде эшкә чакыра. 15 яшьлек Галия шулай итеп Камал театрында эшли башлый. Һәм 10 ел дәверендә ул инде Зәңгәршәлдә Мәйсәрә, Казан сөлгесендә кем әле анда безнең Сәрвәр рольләрен башкарып уза. Шулай итеп, театрда 10 ел дәверендә эшләгәннән соң инде аны Мәскәүгә беренче театр, опера театр студиясе ачылуга укырга җибәрәләр. Монда инде күп кенә яшьләрне укырга җибәрәләр, шулай ук аның ире дә бара. Бу вакытта инде Галияның бер баласы булган була. Аңа да карамастан ул Мәскәүгә укырга китә. Менә инде укып кайткач 1939 елда яңа гына ачылган театр, опера театрының төп җырчысына әверелә. Монда инде ул иң танылган аның Алтын чәч, Наемщикта Гөлйөзем, Башмагымда Сәрвәр рольләрен башкара. Шулай итеп, күбрәк Галия Кайбецканың тормышы опера театры белән бәйле дисәк тә була. Аның танылган колоратурны, сопрано тавышы һәрбер кешегә дә күңеленә бик яратып кабул итә һәрбер кешедә. Хәтта Муса Җәлил дә аны яратып, матур итеп, аңа багышлап шигырьләр язган була. Шулай итеп, Галияның тормышы опера театры белән күбрәк бәйле дисәк тә була. Менә бүгенге көндә инде әйтеп үтәсем килә, Галияның Кайбыч районында музее бар. Ул 1996 елда, бугай ялгышмасам, бәлки 98дәдер ачыла. Һәм бүгенге көндә дә шушы музей эшләп килә. Анда Галияның шәхси әйберләре сакланып килә. Шулай ук иң кадерлесе ул инде язган "Минем тормыш хатирәләрем" дигән көндәлек дәфтәре саклана. Анда бик кызык кына мәгълүматлар бар. Һәм менә теләгән кеше бүгенге көндә дә барып Галияның тормышы белән таныша ала. Рәхим итегез. Һәм менә ни өчен Галия Кайбецкая дигәнгә килгәндә аңлагансыздыр инде. Ул рәхмәт йөзеннән әтисен үстереп чыккан авылдашлары рәхмәт йөзеннән, абыйсы да Әдһәм Кайбецкая бу псевдонимны ала һәм Галия дә үзенә шул ук псевдонимны ала. Менә әле генә әйтеп үттем, дәфтәре сакланып килә дип. Хәзер мин сезгә шушы дәфтәрдән Галияның хатирәләрен укып үтәсем килә. Бик җиңел генә язылыр кебек иде дә, язу сөйләү түгел икән шул. Әйтер сүзләрем, җиткерер фикерләрем байтак җыелды. Ләкин язгач түгәрәк җөмләләр язасы килә. Ни дисәң дә, танылган, өлгергән актрисадан матур, камил тел көтәләр минемчә. Актриса җырчы Галия Кайбецкая. Кечкенәдән тамашачы алдына чыгып өйрәнгән баладан тагын
кем үссен инде. Әтием Мотыйгулла үзе дин әһле булса да, бик алдынгы фикерле, җырга, моңга, әдәбиятка гашыйк кеше иде. Үземне белә башлаганнан ук безнең өйдә җырлы, шигырьле кичәләр үткәрелеп килде. Мин үземдә, абыйларымда шунда мәш килдек. Сәхнәдән иҗаттан башкасын күрмәдек, күрергә дә теләмәдек. Безнең өчен ул аерым бер дөнья, иң таләпчән. Кырыс кешеләрне дә елатырга, сабый бала кебек килдерергә сәләтле мөхит булды. Башкасын күрергә дә теләмәдек дип ялгышрак әйттем. Туган ягыбызны бик күрәсем килә иде. Әти сөйләгән бәрле, зия, гөбнә буйларын, хуш исле юкәлекләр, мәхәббәт имән урманнары әкият булып төшләремә керә иде. Ятим калган Мотыйгулланы үз акчаларына укырга җибәргән, Каһирәгә кадәр барырга мөмкинлек биргән ерак авылдашларымны күрергә хыялланып яшәдем. Нинди изге җанлы кешеләр. Алар әтиемнең сәләтен күрә белгәннәр, укысын, күтәрелсен дигәннәр, бөтен авыл белән юл кирәк ярагы җыйганнар. Кайбыш ягын әтием гел җылы бер хис белән искә ала иде. Күңеленә сеңеп калган ярдәмчеллек, өметле, сәләтле җаннарны күтәрүгә омтылу, аны туган ягына бәйләп тотучы сыйфат та авылдашларына чиксез бурычын кайтару рәхмәте иде. Ул рәхмәт сүзе еллар узгач абыем Әдһәм Кайбецкий оештырган татар театр труппасы спектакльләре, икенче абыем Камил Мотыйгыйның көйләре, мәкальләре, әти үз баласы кебек тәрбияләп үстергән Габдулла Тукаев иҗаты аша ишетелде. Менә хәзер инде мин үзем җырларым, рольләрем аша шул якты хисне халкыбызга да җиткерү бурычы белән янам. Тукай булмас иде, Мотыйгулла булмаса дигән такмакны ишетсә, әтием кул гына селти иде. Чөнки мондый зур башлангычлар белән кеше хезмәтеннән түгел, кайчандыр халыктан сирпелгән бер уч җылылык, бер толым яктылыкның туктатып булмас дулкынына әверелеп килү мөгъҗизасы. Шул дулкынның бер өлеше булган туган ягым өчен мин чиксез горур-мын. Тау ягыннан ул һәм кызлары әле киләчәктә дә танылыр, исемнәре яңгырар. Ә мин гомрем булып һич югы бер гәҗит битенә керлек кенә булса да хезмәт куялсам, мине Галия Уральскаяда, Галия Казанскаяда дип түгел, Галия Кайбецкая дип искә алырсыз. Бүген әз генә булса да Галия Кайбецканы искә алдык. Аның моңлы, гади булмаган тавышы татар иҗатына кирип калды. Аның иҗатын барыбыз да истә тотыйк, хәтерлик, чөнки тамырларыбызны белмәсәк, безнең алдынгы киләчәгебездә юк. Шуңа күрә барыгызга да игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мин сезнең белән Гөлчәчәк Гайфетдинова булдым. Сау булыгыз.